Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Кыр эшләренә әзерлек. Ознакай районы хуҗалыкларында техникалар тикшерәләр. Күбрәк кукуруза елдан-ел арта. Актуаль мәсьәләләр. Мәгариф өлкәсендә лидерларның төбәк слеты узды. Это слет для руководителей, которые стремятся шагать в ногу со временем. Ижод остаханасы. Вперед! Алга үзәгендә сәламәтлеге мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен иҗади дәресләр. Где мы их встречаем в окружающей среде? Какой фактуры они? Мы их погладим, пощупаем, понюхаем. Ознакай районы хуҗалыкларында язгы кыр эшләренә техниканың әзерлеген тикшерү буенча комиссия эшләде. Анда муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин, хуҗалык җитәкчеләре, механизаторлар, ветераннар катнашты. Бу хакта тулырак мәгълүмат алдагы минутларда. Яз җитү белән авыл кешесе өчен җаваплы мәшәкатьле чор, җир эшкәртү, язгы чәчү эшләре башлана. Моның өчен техниканың әзерлеген тәэмин итү зарур. Союзагро җәмгыятендә ремонт эшләре төгәлләнеп килә. Культиваторлар, чәчкечләр әзер, ашлама кайтарылган. Ашлама алып кайтканнар, ягулык алып кайтканнар, үзебезнең механизаторларыбызның кәефләре бик яхшы, уртача зарплата 100 меңнән артыграк. Күрәйін, Союзагро буенча безнең әзерлек бик яхшы. Район буенча да, Аллага шөкер, хуҗалыкларыбыз яхшы иттереп әзерләнеп киләләр. Таллы бүләк, Тукай, Марс хуҗалыкларында да эшләр һәр елдагыча оешкан төстә бара. Район буенча алганда берничә хуҗалыкта хәл итеп бетерәсе мәсьәләләр бар. Аларга ярдәм итәбез ди район башлыгы. Монда инде запас частьләр белән проблема, удобрениялар, әле ашламалар кайтып җитмәгән, кешеләре җитми. Алар буенча да менә шушы эшне алып барырга менә техникум белән хәзер сөйләшәбез. Менә шушы практика җибәрергә язгы кыр эшләре вакытында быел да менә 100дән артык безнең үзебезнең студентларыбыз шушы язгы кыр эшләрендә ярдәм итәләр, хуҗалыкларда эшлиләр. Ансында менә эшне алып барырга кирәк. Җитәкчеләр белдергәнчә, уҗым культуралары яхшы сакланган. Бу язда 45 мең гектарда бөртекле культуралар чәчәсе. Шулай ук азык культураларына өстенлек бирелә. 16 мең гектар безнең уҗым культуралары, 45 мең гектар бөртекле культуралар булачак быел. Күбрәк инде менә безнең шушы азык культуралары күбрәк, кукуруза елдан-ел арта. Шулай инде шушы Союзагро хуҗалыгында конопля, лен чәчәләр 2 мең гектар, кумбагыш 10 мең гектар, рапс 5 мең гектар. Шундай высокомаржинальный культураларда күп чәчелә. Эш барышында механизаторларга техниканы саклап тотарга кирәклеге, хезмәт куркынычсызлыгы кагыйдәләре хакында да аңлатма бирелде. Җитәкчеләр кыр хезмәткәрләре белән сөйләшеп, аларга алда уңышлар теләделәр, тәкъдимнәрен җиткерделәр. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүген 17 марттан 30 мартка кадәр Әлмәт районында балаларның юл транспорт травматизмын профилактикалауга юнәлтелгән киң масштаблы язгы каникуллар чарасы узачак. Агымдагы елның 2 аенда республика юлларында 35 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 41 бала җәрәхәтләр алган. Юл транспорт һәлакәтенә эләккән балаларның күбесе пассажирлар булган. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозучы балалар да полиция хезмәткәрләре дә игътибарыннан читтә калмаячак. Хокук бозучы бала турындагы мәгълүмат алга таба профилактик эш өчен ул йөри торган мәгариф оешмасына тапшырылачак. Дәүләт автоинспекциясе барлык юл хәрәкәтендә катнашучыларны игътибарды һәм сак булырга чакыра. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен тайпылышсыз үтәү кирәклеге турында искәртә. Йөздән артык төрле мәгариф учреждениеләре җитәкчеләре педагогик системада идарә итүнең актуаль мәсьәләләре һәм проблемалары турында фикер алышты. Әлбәттә, мәгариф өлкәсендә лидерларның төбәк слеты узды. Очрашуның темасы HR бренд буларак белем бирү оешмасы һәм педагогик талантларны җәлеп итү һәм саклап калу. Тулырак Алсу Нуриева материалында. Рада приветствовать всех на нашей Альметьевской земле.
Мәгариф идарәчеләре һәм лидерларның төбәк слеты районыбыз өчен уникаль вакыйга. Катнашучыларга тәҗрибә уртаклашу, яңа идеяләр эзләү һәм һөнәри элемтәләрне ныгыту мөмкинлеге бирелде. Уникальность этого события заключается... Чараның уникальлыгы аның кысаларында катнашучылар белән без Мәгариф оешмасы идарәсе мәсьәләләр турында фикер алыша алуыбызда. Бу замана белән бергә атларга, яшь педагогларны җәлеп итәргә омтылган җитәкчеләр өчен оештырылган очрашу. Түгәрәк өстәлләр форматы, остаханәләр, лекцияләрдә катнашып, без тәҗрибә белән уртаклашабыз һәм бер-беребезнең юлларын күзәтә алабыз. И это слет для руководителей, которые стремятся шагать в ногу со временем, быть привлекательными для молодых педагогов в том числе. Пленар утырышта катнашучыларны Татнефть компаниясенең социаль үсеш буенча генераль директоры урынбасары Ринат Мамин сәламләде. Чыгышында ул чараның әһәмияте зур икәнен ассызыклады. Ваша роль просто... Сезнең эшчәнлегегезнең роле бүгенге дөньяда гаять зур һәм нәкъ менә сезнең яхшы эшләвегез нәтиҗәсендә безнең балалар яхшы белем ала, киләчәктә яхшырак булырга омтыла. Әлбәттә, педагогика өлкәсендә генә түгел, бу процессны оештыруда да алдынгы методикаларны һәм алдынгы технологияләрне куллану бик мөһим. Шуңа күрә Татнефть компаниясе әлеге слетның Әлмәттә узарга тиешлеге турындагы инициативаны шатланып хуплады. О том, что такой слет обязательно должен пройти в Альметьевске. Татнефть компаниясенең мәгариф экосистемасы заманча мәгариф технологияләрен һәм компания кыйммәтләрен берләштереп, шәхеснең гармонияле формалашу өчен шартлар тудыра. Бу хакта чыгышы вакытында компаниянең корпоратив университеты директоры Ольга Цыгина сөйләде. Шулай ук ул педагогларның беренче кейс чемпионатын уздыру тәҗрибәсе белән дә уртаклашты. Чарада илнең 20 шәһәреннән 120дән артык мәктәп һәм югары уку йортлары укытучылары, студентлар катнашкан. Программа онлайн вебинарларны, белем бирүдә төп трендлар турында фикер алышуны һәм яңа очрашуларын үз эченә алган. Катнашучылар алдында яңа алган белемнәр ярдәмендә балаларга укыту дәресе ничек үткәрелер иде дигән сорау куелды. Мисал өчен бүлү яки антоним һәм синонимнарны. Шул ук вакытта тәкъдим ителәчәк материал балалар өчен кызыклы, практикада кулланып була торган, реаль дөнья белән бәйле булырга һәм анда универсаль компетенциялар элементы булырга тиеш. Чтобы в этом присутствовало в том числе элемент развития и отслеживания каких-то универсальных компетенций. Яшь кадрларны тотып калу процессларның ачыклыгы һәм хезмәткәрләрдә формалашкан компания образы турында Төбәк Ара Монтессори ассоциациясе идарәсе рәисе Оксана Иванова сөйләде. HR бренд буларак мәгариф оешмасы темасына чыгышында ул үзенең тәҗрибәсе белән уртаклашты. Детский сад начал свою работу в 2021 году, 4 сентября на День нефтяника нас открыли. Чара программасына шәһәрнең төрле учреждениеләре буенча экскурсияләр дә кертелгән иде. Белем бирү эшчәнлеге белән танышуны кунаклар Каракүз балалар бакчасында башладылар. Якты 3 катлы бинада 6 төркем төп белем бирү программасы Монтессори системасы буенча гамәлгә ашырыла. Аның ярдәмендә белгечләр балаларга үз эшчәнлекләрен мөстәкыйль оештырырга һәм планлаштырырга, үз сорауларына мөстәкыйль җавап эзләргә өйрәтәләр. Я в большом восхищении от детского сада «Каракуз», того, что когда соединяется дух и финансовые возможности, рождается чудо. Мне кажется, мы его сегодня наблюдали. Это младшее помещение школы анимации А1002. Здесь занимаются дети дошкольного возраста. Программа «Мульт-Я», а также наши смежные программы это здесь. Очрашу А1012 анимация мәктәбендә дәвам итте. Кунакларга иҗади процесс һәм заманча белем бирүнең бер бөтен булып берләшкән форматы тәкъдир ителде. Катнашучылар белем алу этаплары белән таныштылар. Я вижу за этим огромную работу руководителей коллектива. Особенно меня удивляет партнерство, которое создалось между образованием и большой компанией «Татнефть». Алсынуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ашык төсләр, шешкәләр исе йомшак тукымалар. Хисләр дөньясы иҗат остаханәсендә кояшлы балалар алдында ачыла. Игътибар үзәгендә матур эшләнмәләр булдыру гына түгел, сенсор анализаторлар, вак моторика һәм әлбәттә инде социализация үсеше дә. Алга үзәгендә сәламәтлеге мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен даими рәвештә иҗади мастер-класслар уза. Какого цвета ромашка? Желтая. Белая, совершенно верно. Монда акварель һәм гуаш кебек традицион материаллардан тыш чәчәкләрнең коры таж яфраклары, ботаклар, вак ташлар кулланыла. Текстуралар һәм исләр җанландыру, тактиль тойгыларны стимуллаштыру өчен мөһим. Шулай ук әйберләрне истә калдырырга ярдәм итә.
Сегодня в занятиях была цель. Бүген дәресләрдә төсләрне искә төшердек. Табигать материаллары белән эшләгәндә аның нинди өлешләрдән торганын, ул йомшакмы, катымы, шуны искә төшердек. Без аны әйләнә-тирә мөхиттә очратабыз, аңа кагылабыз, иснибез, нәрсә икәнен искә төшерәбез. Визуаль яктан тоюга искә күнегүләр бара. Где мы их встречаем в окружающей среде? Какой фактуры они? Мы их погладим, пощупаем, понюхаем, вспомним визуально, на ощупь, на запах. Свет, снизу вверх. Так, подойду сейчас скажу. Молодец, Лео, замечательно, Саша. Белгеч, шулай ук балага карата индивидуаль яктан игътибар бирүнең уңышның төп ягы булуын ассызыклый. Әгәр бала кайчы тота алмый икән, аңа әзер шаблоннар тәкъдим ителә. Әгәр күнекмәләр бар, ләкин әле көче җитеп бетмәсә, педагог хәрәкәтләрне юнәлтә. Инструмент белән эшли белүче балалар катлаулырак бурычлар ала. Шулай иҗади дәресләр уңай эмоция генә түгел, сизелерлек нәтиҗәләр дә китерүен ассызыклый ата-аналар. Изменения, конечно, есть по ребенку, это видно. Әлбәттә, үзгәрешләр бар, баладан күренә. Мәктәпкә йөрүенә карамастан, ул монда йөреп тагы да социализацияләнә. Монда төрле диагнозлы балалар бар. Ул аларга ияләшә, алар белән аралашырга өйрәнә. Бу бик зур плюс. Находит новых друзей себе, то есть это очень даже большой плюс. Посмотрите, друг у друга. Похожа у вас поляна? Да. Чем-то похуже. Есть разница? Различается немножко, да. У всех 20 март 19:40-та Шикләрсез дөнья проектының 2нче сезонында балаларга үз потенциалын ачарга ярдәм итә торган башка нәтиҗәле алымнар турында сөйләрбез. Все, молодцы. Спорт темаларына күчәбез. Ознакай районы Мәлбагыш авылы мәктәбендә физкультура укытучысы Әгдәс Әхтәмов истәлегенә волейбол буенча ярышлар узды. Әгдәс Әхтәмов күп еллар Мәлбагыш мәктәбендә физкультура укытучысы булып эшләгән. Үз чорында бик күп балаларда спортка мәхәббәт тәрбияләгән шәхес. Ярышларны ачу чарасында муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин, Җәлил нефть-газ чыгару идарәсе начальнигы Рәис Әхмәтшин, Татнефть җәмгыяте генераль директоры киңәшчесе Фәнзәт Исмәгыйлов, Әгдәс Әхтәм улының хезмәттәшләре, дуслары, якыннары катнашты. Район башлыгы Марсель Шайдуллин барлык катнашучыларны сәламләп, Әгдәс Әхтәмовның авыл яшьләрен спортка тартудагы эшчәнлеген билгеләп үтте. Оештыручыларга, иганәчеләргә рәхмәтен белдерде. Шушы мәктәптә ремонт эшләре башкарып чыктык. Шулай балалар бакчасында ремонт булды узган елны. Бик зур үзәк, күп төрле үзәк төзелә. 3D печать проекты буенча, ул да Татнефть ярдәме белән, Маганов Наилфатович ярдәме белән эшләнә. Бу ел инде без аны ачабыз. Шуңа күрә шушы авылыбызда яшәр өчен бүтән мөмкинлекләр, бүтән уңайлыклар да бар. Спорт белән дә шөгыльләнергә була, мәдәният белән дә шөгыльләнергә була. Шуңа күрә инде монда менә яшьләребез дә елдан-ел артып килә, йортлар төзиләр, җир урыннары сорыйлар йорт төзергә. Шуңа күрә Мәлбагышның аның киләчәге бик яхшы. Очрашуда Әгдәс Әхтәмовның тормыш иптәше Илмира Әхмәтова да катнашып, ире хакында хатирәләрне яңартты. 1976 елны шушы Мәлбагышның урта мәктәбенә физкультура укытучысы булып хезмәт итәргә килде. Менә шуннан без аның белән танышып, 79 елда бергә тормыш кордык. Аның белән без 33 ел яшәдек, 3 бала тәрбияләп үстердек, 2 ул, 1 кыз. Ярышларда 14 яшьлек егетләр дә, 60 яшьлек өлкәннәр дә катнашты. Бүгенге турнирга старт бирелде. Әлеге минутларда Әлкәй авылы һәм Кәкре елга авылы егетләре уенны башлап җибәрергә әзерләнәләр. Мәлбагыш авылы җирлегендә мондый ярышлар инде 2021 елдан даими уздырылып килә. Аның инициаторы Әгдәс Әхтәмовның укучысы, Мәлбагыш авыл җирлеге башлыгы Азат Әхмәтшин. 21 елдан шушы Әгдәс авыл истәлегенә ярышларны үткәрәбез. Бу ярышларда безнең күрше-тирә авыллар катнаша, Әлкәй, Кәкре елга администрация командасы да катнашканы бар. Узган елны без бадминтон ярышы үткәргәнек. Бу ел менә без шулай киңәшләшеп, үзебезнең авыл спартакиадалар беткәчтән, тамамлангачтан шушы ярышны үткәрергә ниятләдек. Һәм менә без җыелдык бүген Әлкәй, Мәлбагыш һәм Кәкре елга командалары, 3 команда уйнашабыз. Аеруча үзебезнең рәхмәтебезне белдерәсем килә үзебезнең спонсорларга, ярдәмчеләргә, шул менә Әхмәтшин Рәис Асылгарай улына, Әхмәтшин Рөстәм Фаздал улына һәм Исмәгыйль Фәнзәт Җәүдәт улына, алар ярдәме белән шушылай оешып, һәм мине Әхтәмова Илмира Абузаровны тоже шулай ярдәм итә.
Уен киеренке барды, жанатарлар да бик актив. Ярыш нәтиҗәләре буенча иң көчлесе Мәлбагыш авылы командасы булды. Күчмә кубок аларга тапшырылды. Кәкреелга авылы 2нче урында, Әлкәй егетләре 3нче баскычта. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Біз бейік жеңуге кетірген 1945 елны иске алуны дәвам етәбіз. СССР Халық комиссарлары Советі күпсанлы районларны, өлкәләрне һәм республикаларны барлык авыл хуҗалыгы эшләренең планын үтәү, машина трактор станциясе эшләренә дәүләт йөкләнмәләрен үтәү, колхоз терлекчелегенең үстерүнең дәүләт планын үтәү, терлекчеләрнең барлык төрләре буенча баш санын арттыру һәм терлекчелек продуктларының дәүләт тарафыннан кайтару буенча йөкләмәләрне үтәү нәтиҗәләре буенча җиңүчеләр дип таныды. Бүтін союз социалистик ярышында җиңүчеләргә дәүләт оборона комитетының күчмә кызыл байраклары һәм акчалата премияләр тапшырылды. 2нче Украина фронтының 46нчы армиясе гаскәрләре 6нчы немец армиясенең группировкасын каплау буенча һөҗүм сугышлары алып барды. 3нче Украина фронтының 10 канат гаскәрләре дошман оборонасына 10 километрга бәреп кирделәр һәм алга чыгу фронтын 30 километрга кадәр киңәйттеләр. Җиңүгә 53 көн калып бара. Бүгенге яңалыклар шулар иде. Киләсе тапшыруларда очрашканчага кадәр.